Сираттағы хат юлдарын тыңлау үшін экран алдына ошы күндерде 45 яшын қаршы алған дәулетшіні Руфина Ильясқызын сақырабыды. Әмәлі өз қалағында ешәусі қатыным, әсейбеді, еңгәбеді, келінебеді 11 май күні матур үркәм юбилейін білдәләне. Яқыныбызды ғүмір байрамы менен құтлап, йөрәк түріндегі ең изге тілектеребізді юлларға тілейбіз деп яда келесі тамашасы бады. Руфина Ильясқызы 1972 елдің 11 майында Янсура районы Иделбәг ауылында икенче бала булып дөньяга килә. 1985 елдарда улары гаиләһе менән Казакстанга күченеп китәләр. Мәктәп елдары шунда үтә. 1995 елда 10 класска тиклем укып, яхшы билдәләргә өлгәшеп мәктәпте тәмамлай. Тауган ягына кайтып, ашнаксы кондитер һөнәрен үзләштереп, хезмәт юлын башлай. Шул мәлдәрдә тормыш иптәшен Альфред Марс улын осратып, 2006 елда өйләнешеп матур итеп дөньяга җибәрәләр. Бер елдан беренче мәхәббәт имештәре улдары Салават дөньяга аваз ала. Уңгарак кызлары Камилә һәм Әминә туа. Әлеге вакытта Мәләвез қалаһында балалар баксаһында эшләп йөри. Балалар бергә эшләгән иптәшләре үден яратып торалар, хөрмәт итәләр. Үз эшенә ям табып, балаларны куандырып яшәй ул. Кадерлебезгә иң изге теләкләребезне yetkерәһе килә. Һиңа озын гомер, ак бәхеттәр, шатлык куанычлары, тугры дуслар, саф мәхәббәт һөйлеп яшәргә якын. Һәр вакыт шулай яшь һәм матур булып кал. Үнмәде йондыд һәр вакыт юлыңда янып торһын. Котлы булһын тауган көнең, нурланып атһын таңдарың. Аяз торһын көндәрең, хисләнеп төшһен көндәрең. Айлы булһын таңдарың, бүген һинең тауган көн, йөрәк моңга тулган көн. Күңелең баксаһына бәхет кушы кунган көн. Пар күгәрсендәр шикелле, бер бүлешә гөрләшә, гомереңнең һәр сәгатен һөйлеп яшә. Әлеге вакытта тормыш иптәше менән Мәләвез калаһында гөрләшеп дөнья көтәләр. Хатыным, әсәйбез, еңгәбез, киленебез Руфина Ильясқызы бик уңган, талапсан, тыныс холклы тырыш кеше. Уның кулынан килмәгән эше юк, аш-һыула телеңде йотырлык килеп сыга. Безне кайткан һайын ихлас каршылап, тәмле азыктары менән һыйлап кайтара. Юмарт куллы еңгәбез күстәнәсләрен дә төяп кайтара. Буш вакытында тегеү менән дә була. Ошындай һәр яклап һәләтле еңгәбез барлыгына без сикһез горурланабыз дип хаттарын дәвам итә бикәсегә дә Зөлфирә. Кадерле кешебезгә бәхет, шатлык, һаулык, сәламәтлек, башлаган эшләрендә уңышлар, канатландырган хыялларының гамәлгә ашуын теләйбез. Тормыш укмагынан атлаганда тик яхшылыкка гына булган ышаныз, дөньяга карата изгелек һәм киң күңеллелек һәр вакыт шулай һинең менән янә шатлаһын. Һөйүклебез дип изге теләктәрен тормыш иптәшегез Альфред, улыгыз Салават, кызларыгыз Камилә һәм Әминә, кайныгыз Марс, кайнагыз Бүләк, Дәүләтшиннәр гаиләһе, Флорид, Гөлшат, балалары Сабина, Алһыу, Айлина, Иделбәковтар гаиләһе, Рим яднәгез Альбина, апайыгыз, кызлары Алина, Дәүләтшиннәр гаиләһе, Марсель агайыгыз, Рәсимә еңгәйегез, кызлары Эльвира, Илүзә исеменнән бикәсегез Зөлфирә, киявегез Илдар, балалары Айгизә һәм Азамат Үдәнбаевтар юллай.